Әнені түшімде көрдім. Davamı. İkinci көрініш. Ofis bölmesi. Resul İdrisoviç uyga batıp otura. Telefondan serketibine endişe. Kir. Serketip kire. Мен мұнда. Tigi balalar beyremin uyuşturucularga akşa küşürüldü mü? Yok. Andrey qaznası бар деп bileler mi? Әллә bizde. Әтіге нендедір bir kitap çıgarışı kelgen edi. Аңа küşürüldü mü? Yok. Аңар акча әрәм iterge. Resul kızıp gitip urunundan tura. Нишләп yok? Buhalter нәрсә карый? Син нәрсә карыйсың? Әллә бүгеннән эшсез каласыгыз киләме? Кыз курка калды. Соң акча күбрәк кергәндә бирербез дидегез бит. Resul тагында җитти. Бар, җиткер бухгалтерга да, үзең дә белеп тор. Бүгеннән үк документларны әзерләгез. Миңа кабат әйттермәгез. Сәркәтип кыз, ярый, эшләрбез, хәзер әйтәм дип, чыгу юлына таба юл алды. Resul аны туктатты. Тукта, тыңлыйм. Bir кешене тиз арада табарга кирәк. Кемне? Дөрес әйтеп, төш юрый белүчене. Кемне? Иң шәп төш юраучыны тап. Газет-журналлардан карыйсыңмы? Таныш белешләреңне аяққа бастырасыңмы? Миңа барыбер. Әмма тап. Миңа Казанның иң шәп төш юраучысы кирәк. Resul İdrisoviç, төшне аны кемгә сөйләсәң дә юрый? Мин дә юрыйм аны. Начар итеп юрамаган кеше иң шәп юраучы була. Җитәкчесе бераз сәер итеп аңа сынап карады. Начарга әйтәме, яхшыгамы, миңа барыбер. Син иң мөһиме дөрес итеп юраучыны тап. Бар, хәзер үк шул эшкә тотын. Миңа ул бүген үк кирәк. Күпме сораса, шуның кадәр түләнә диген. Нигә катып калдың? Сәркәтип кыз чыннан да аптырап тора иде. Аннары кыюлыгын җыеп, сүзен дәвам итте. Әниегез авырганнан бирле үзегезгә урын тапмыйсыз. Төш юраучы эзләвегез дә шул эш пушканнан гына. 2 ел эчендә бер тапкыр да кызганып караганым булмады сезгә. Хәзер менә әллә ничек кызгана башладым. Башкаларга ярып җәллим. Алар курыкмыйлар. Гомергә булмаганны сезне кызганалар. Булыша гына алмыйлар. Һаман миннән пышылдап кына килеп сорап торалар. Төш юраучы таптырганыгызны әйтсәм, эштәгеләр, коллегалар ни уйлар? Моннан да зуррак проблемаң юкмы? Соң алар бит шыннап кызганалар сезне. Төш юраучы эзләтә дип әйтсәм, ни уйларлар? Ярар, ышанам. Әмма төш юраучы эзләгәнне әйтеп торма. Шул вакытта бүлмәгә җыештыручы Сәрия апа чиләген һәм идән юа торган чүпрәкле таягын күтәреп керә. Буларның сүзләрен бүлә. Сәркәтип кыз. Әйбәткә юрарга кирәк, Resul İdrisoviç. Әйбәткә. Менә шулай дип әйтә дә, бүлмәдән ашыгып чыгып китә. Сәрия апа ул вакытта киткәнсез дип торам, ашыгыбрак кердем, дип сөйләнә. Resul, каралы кызганалар диме? Гомергә булмаганны? Ул шулай үз алдына сөйләнеп утыра. Идән юарга мишәтләп утыра димәсәгез, әле китәргә җыенмыйм дип Сәрия апага күтәрелеп карады. Сәрия апа, ашыгыбрак кердем шул. Апайым, соңгы көннәрдә күзгә башка чалынмыйсың. Шуңар иртәрәк китәрмен дигән идем дә менә. Ишеккә таба кире чыгу нияте белән атлый. Апа, туктап тор әле. Син бит монда күптән түгел генә эшли башладың, әйеме? Әллә ярамыймы? Ярый. 3нче атна эшлим, апайым. Кызык сөйләшәсең син, апа. Казанча сөйләшә белмәйм, ачуланма, апайым. Шәһәргә бит пенсия чыккач кына килдем. Олы кызыма 3 бүлмәле алырга кеше башы кирәк булды. 3 бүлмәле фатир алырга димен. Кая барайым? Килдем инде менә. Кайтайым әллә кире авылга дип тә уйлайым кайчак. Әмма бәләкәй кызым үзе яныннан бер кая да җибәрмәйм ди. Кайтсаң да инде авылда кеше тормаган йорт кора. 1-2 елда туза да куя ул. Минеке дә туза беткәндер инде. Апа, исемеңне хәтерләмим. Сәрия апа диген. Сәрия апа, син бит өлкән генә яшьтәге кеше, әйме? Әйе, менә 70-кә барам. Әйтәм бит, яшем шактый күренә. Картаябыз инде, картаябыз. Нишләйсең, шулай язган. Һәркем картая. Карт дип әйтмим, Сәрия апа. Нык әле син, нык. Ләкин нык булсаң да, шушы яшьтә идән юып йөрү килешми инде. Пенсияңны алып җылы мич башында утыра торган чагың бит.
Миш башында утырулар безгә гомергә дә тәтемәде. Хәзер инде утырам дисәң, утын яга торган зур җылы мишләрне авылларда да таба алмыйсың. Җимереп бетерделәр. Газ кергәч, кирәкләре дә калмады. Миш башында дигәнем, өйдә, тынычта, үз җаеңны белеп кенә йөри торган чагың дип әйтүем, Сәрия апа. Менә бу таякны тотып, офис җыештырып йөри торган яшең түгел. Кил әле, менә монда, минем урынга утырып тор. Рәсүл өстәл артында торган бик тә кыйммәтле кәнәфиен сәхнә уртасына тәгәрәтеп алып килеп куя. Һәм шунда апага утырырга куша. Бер соравым да бар икән сиңа, утыр. Бу инде мич башы гына түгел. Сәрия апа сөйләнеп кәнәфигә утыра. Инде соравыма җавап бир, Сәрия апа. Нишләп шушы яшеңдә идән юып йөрисең? Балаларың шулай син эшләгәнгә күнеккәнме? Балакаем, кияүнең акчасы әллә ни мактанырлык түгел, кыз кечесе белән декрет ялында әле. Тормыш көткәндә тегесе дә, монысы да кирәк, җиткереп кенә булмай. Шул балаларга азмы күпме булышайым дип тырышып йөрү. Миңа аның бер авырлыгы юк. Атнага 3 тапкыр менә шушы таякны селтәп кайтуның дим. Кара әле, апаем, төшәйм моннан. Төшәйм мин кәнәфидән. Бу мич башында утыруы рәхәт булса да, мич башында дип әйтим әле шуны. Төшәйм. Берәрсе килеп керсә, үзеңне уңайсыз хәлгә калдырам. Көләрләр синнән. Кәнәфидән төшмәкче була. Рәсүл, төшми тор әле, Сәрия апа, утыр урыныңда. Кәнәфигә Сәрия апаны мәҗбүр итләп диярлек кабат утырта. Сине бик тә үзсүзле дорфа дигәннәре хак икән. Белми әйтми халык. Сәрия апа, түрәдә бул усалланмады. Усалланмасаң өстеңнән таптап чыгып китәләр. Калдыр әле кеше сүзен. Без бит синең турыда сөйләшәбез. Тагын бер соравыма җавап бирсәң иде. Сәрия апа бераз үпкәләгән кыяфәт чыгара. Кәнәфидә утырган кешегә артык сорау бирергә ярамай, апаем. Бер ара кулындагы таягына хәтәр кыяфәт чыгарып таянып утыра. Ник? Кыланып торган була тагы, белмәгәнгә сабышып. Артык сорау биргәнне кем яратсын, апаем? Хак анысы, хак, шулай да бирим бер сорау. Ярый, апаем, биреп кара инде. Сәрия апа, шушы яшьтә идән юып йөрергә мәҗбүр иткән балаларыңа риза, бәхилме син? Кит әле, төшәйм әле башта. Кәнәфидән төшеп чиләген кулына ала. Юа торайым, вакыт бара. Идән юа башлый. Алар бит балакайлар мәҗбүр итмәйләр. Аллага шөкер, бер дигән, кияүләрем дә әби дип кенә тора. Шулай да эшлисен эшләгәнсең. Әмма һаман да авырткан билләреңне бөгеп, сызлаган аякларыңны өстерәп идән юасың. Менә моңардан да кәттәрәк кәнәфидә утырган сораса, апаем, бу сорауны биргән булса, бәхиллек биреп маташмас идем. Миңа идәнне балалар юдыртмый. Шуңа да башым эшләми. Пенсияны күбрәк түләмәгәннәр юдырта идәнне. Пенсияны балаларга җиткереп булмай бит. Сәрия апа, яклыйсың инде балаларыңны, яклыйсың. Апаем, әниләр шундый инде ул. Шундый. Шулай булмай. Үзләре дә күптәннән гаилә корып, балалар үстереп картаеп барсалар да, бала дисең, яклыйсың, иркәлисең, сүз тидерәс килмәй. Шуңар да башым эшләми, әйеме, Сәрия апа? Синең үзеңнекеләр бармысың? Бар. Бер малай үстердек. Чит илдә укый. Чит илгә үк җибәргәнсең. Балага үзеңнекеннән яхшырак тормыш теләйсең, рәхәтрәк яшәтәсе килә шул. Син, улым, менә чит илгә җибәргәнсең. Мин үземчә тырышам. Пенсияны бирәм, идән юам, оныкларны карарга булышам. Белдеңме? Мин карт башым белән аңламый да торам икән. Турысын әйт, берәрсенә эш кирәкме? Шуңар мине кайтарып җибәрмәкче буласыңмы? Сәрия апа, эшеңнән җибәрергә теләп сүз башламадым. Әллә ничек, олы кеше белән сөйләшәсем килеп китте. Тагын бер сорау бирсәм ярыймы? Ярый, тыңлайм, апаем, сора. Тукта. Башта менә бу кәнәфигә утырыйм әле. Монда утыргач баш әйбәтрәк эшли. Рәсүл үз алдына көлеп куйды. Сәрия апа ул вакытта кәнәфигә менеп утырды. Утыр, Сәрия апа. Сорау дип әйтүем булай гына. Җөмләсен ахырга кадәр әйтеп бетерә алмый, хатыны, элеккеге хатыны Гөлүсә керә. Кәнәфидә утырган Сәрия апага аптырап карап тора. Исәнмесез? Исәнме, кызым? Кемне күрәм? Рәсүл кыланып сөйләнә. Сәрия. Кәрҗиндә йомырка астында утырган ана каз төсле уеп китәем тагын. Урыныннан төшәргә итә. Җитешми кала.
Рәсүл кенәфинең артына таяна, шуңа күрә урындык бераз шиелә. Сәрия апа аңардан төшәлми. Рәсүл, ничек килергә булдың? Гөлүсәгә эндәшә. Айрым яши башлаганнан бирле хәтта шалтыратмадың. Хатынлык эшенә кире кайтасым килеп тормый. Белми әйтмиләр шул, кеше михнәткә чыдый, рәхәткә түзә алмый дип. Әйеме, Сәрия апа? Апайым шулай. Гөлүсә, рәхмәт, мең кат рәхмәт. Балда майда ездердең, түрә хатыннарына тәтегән бөтен рәхәтне күрсәттең. Нигә шулай түгелмени? Кара диңгез, Төркия, Франция, аларга ел сайын бару кемгә тәтегән? Сәрия кысылып куя. Гомер күргән юк. Ул арада хатын үз сүзен бирергә теләми. Җитте. Бу сүзләрне инде син миңа 101 мәртәбә кабатладың. Мин синең белән талашырга килмәдем. Янәдән Сәрия апа кысыла. Нигә килдең, кызым? Рәсүл, әйбер милек бүләргә килгәнсеңдер. Котеж кемгә кала, фатир кемгә кала, машина. Шулаймы? Белдем. Ничек инде белмим мин сине. Гөлүсә, аз гына булса да байлык турында онут, дип кызып киткәнен сизми дә кала. Әллә минем дәрәҗәмнән файдаланып аларга уйладыңмы? Берәр эш майтармакчы буласыңмы? Әшнәлек кирәктер әле. Төш кенәфиңнән, Рәсүл, берничә минутка гына булса да төш. Сәрия, кызым, суына тор, яме? Рәсүлгә карап. Апайым тегендәрәк әтәле, бу нинди хатын булды соң? Хатын гына ул, үземнеке генә. Почти бывший. Шулай диген аны. Әтәле кирегә, тукта. Ипләп кенә кенәфидән төшә. Һәм сүзен дәвам итә. Сез, балакайлар, талаша да белмәйсез икән, талашкан булып торасыз тагын. Гөлүсә, талашу гына түгел, без әле сугышабыз да, апа. Әйтәм бит, талаша белмәйсез. Ярый әле, менә, үзем монда. Талашуы бераз кызыграк тоелып киткәндер. Кызыкның аргы ягында аяк салындырып утырабыз инде без, апа. Менә без талаша идек, ичмасам. Мәрхүмкәем сүз күтәрмәс бер бәндә иде. Ир белән хатын икесе тиң талашып утыруның ни кызыгы бар, күршеләргә кирип талашмагач. Башта сулдагысына, аннары ундагысына, әле каршыдагысына да чират җитә торган иде. Алар ялыккач түбән учка төшә башладык. Талашып туйгач өйгә җитәкләшеп кайтып керә торган идек. Анда бит биянай, биятай бар. Ничек талашасың инде? Элек талаша белмәй талашмадылар шул. Хәзер генә ул бераз сүзгә килгән булалар да сугышырга тотыналар. Әйтерсең сүзне кул җиңә. Кул җиңмәгәнен күргәч, әйбер бүлә башлыйлар. Анысы гына җитмәй балаларга күчәләр. Гөлүсә җыештыручы апаны кырт бүлә. Талашам дип килүем түгеллә, үзе бит ябырылды. Рәсүл дә сүзен бирергә теләми. Хәзер мин гаеплеме? Малай белән телефоннан сөйләштем. Әбисе каты авырганны әйтә. Килүем дә әнинең хәлен беләсе килгәннән. Ничек берәр үзгәреш бармы? Әнинең хәле? Үзгәреш юк. Сиңа нәрсәгә әнинең хәле? Ул бит сиңа кайнанай, биянай гына. Гына. Килен булып төшкәч тә шактый вакыт аңар әни дип эндәшә алмый йөрдем әле. Ничек инде әни берәү генә була бит дип уйлый идем. Үзем әни дип әйтә алмаганга уңайсызландым да бераз. Шулай бер көнне син эштә чагында ул үзе хәлемә керде. Килен, кайнана, биянай дисәң дә үпкәләмәм. Безнең телгә анай, әнәй дип тә кергән. Ала әйтү җайлырак та, җиңелрәк тә. Син үзең ничек җаеңнан шулай эндәш миңа дип куйды. Шул сөйләшүдән соң бер дә авырыксынмый әни дия башладым. Шуннан аралар тагын да якынайып, җылынып киткәндәй тоелды. Үзе дә гел кызым дип кенә торды. Гөлүсә акрын гына читкә китеп күз яшен сөртеп ала. Сәрия апа, талаша белмәсәң дә олы җанлы бала икәнсең, кызым. Рәсүл, моңа кадәр бер нинди сөйләшү булмагандай үз алдына әйтеп куя. Әни төш күргән. Гөлүсә, нинди төш? Мин ул төштә әнигә кул күтәргәнмен. Сәрия, әстәгъфирулла, уфаллам сакласын. Рәсүл, һәм әни миңа бик каты ачуланып караган. Җыештыручы апа тагын да куркуга кала. Бигрәк авыр төш күргән икән әнкәң. Апаем, бигрәк авыр. Күрәсең, күңеле бик сызлый. Нигә мин бит аңар идәндә юдыртмадым? Идән юдыртуын юдыртмагансыңдыр. Менә сүзен тыңламагансыңдыр. Уйлап кара, искә төшер. Кайчак балалар әниләре әйткәнне ишетми кала, кабул итмәй. Шулай инде. Аңар инде үпкәләмәйсең дә, онытасың да кебек. Шулай да бәлки берәр вакыт әниең, улым, алай эшләмә, ризалыгым юк дигәндер. Әллә әйтте дә кебек, әйтмәде дә шикелле. Бала чага кайчак колагына да элми. Әмма аннары исенә төшерә, үкенеп тә куя. Нигә болай иттем соң әле дия.
Гөлүсә сумкасын актара, шуннан уч төбе хәтле генә бер китапчык тартып чыгара. Менә, бүтән төшләр менә монда, хәзер әйтеп бирәм. Хәзер табам да, менә төштә ана кеше зур дәрәҗәгә ирешүне аңлата диелгән. Балакаем, төшлектә язылган укыйсыңмы? Аларга бер дә ышанмыйм мин. Бу дөньядагы иң танылган төшлек апа. Мин аны сумкада гына йөрттем. Бүтәнесе шунда язылганча туры килә. Гаҗәп менә. Хәзер менә кулны карыйм әле. Шулай менә балакаем. Идәнне юыштыра торыйм әле мин булмаса. Җыештыручы апа арткарак китеп идән юа башлый. Шулай юа-юа аның чыгып киткәне сизелми дә кала. Рәсүл түземсезләнеп хатынына эндәшә. Таптыңмы, тизрәк ука әле. Гөлүсә эченнән генә укый һәм кычкырып әйтеп куя. Мин моңа юл куймаячакмын. Нәрсәгә? Хатын өстенә хатын аларга җыенасыңмы? Син минеке, мин сине берәүгә дә бирмим. Рәсүлне барып кочаклый. Рәсүл башта аптырап калса да хатынын үзе дә кочаклый. Әни, ир белән хатын арасына кысыласым килми. Икегез дә бала чага түгел, үзегез аңлашырсыз, килешерсез, һич булмаса бер җаен табарсыз дигән иде. Хатын аны тыңламый да кебек. Мин сине берәүгә дә бирмим. Тагын бер нәрсә искә төште. Сәрия апа дөрес әйтә. Онытып җибәргәнмен. Әнинең сүзләрен онытканмын, Гөлүсә. Син бит миңа хатын гына түгел. Түгел идем. Бүлмә сүземне ахырга кадәр тыңла. Син баламның анасы. Син чыгып киткәч, куып чыгаргач дигән. Куып чыгаргач дигән. Миңа кияүгә чыкканда бер чемодан ыштан күлмәгең бар иде. Шуларны ал да үтсен, күземнән югал дип куып чыгаргач. Бүлмә әле хатын, тыңла димен. Без айрым яши башлагач, әни ачуланмады, ырышмады. Шулай берсендә әни әйтеп куйды. Улым, киленне рәнҗеттең, риза бәхил түгел диде. Ул бит балаңның анасы, ул начар әни түгел диде. Мин ул чакта шундый кызган идем сиңа. Әнине тыңламадым да, ишетмәдем дә. Рәхмәт әнигә, ишетерлек итеп әйткән лабаса. Гөлүсә, син чыннан да миңа рәнҗедеңме? Әни дөрес әйтә, рәнҗедем. Кияүгә яратып чыктым. Син дә яратасың дип уйладым. Бер-беребезне яратып яшәдек дип уйлыйм. Шул бергә яшәгән еллар хакына булса да, мине түбәнсетергә, куып чыгарырга кирәкмәс иде. Синең кулыңнан барсы да килә. Син менә бу кәнәфидә утырган кеше. Ни теләсәң, шуны эшли аласың. Мин синең хатының гына идем. Әмма шуны бел. Мин сиңа эшкә ялланган бер гадәти хезмәткәр дә түгел. Ямсезрәк аерылыштык шул. Әллә ничек кызу баштан килеп чыкты. Үзең бит кытырттың. Силәндең. Югыйсә, мин дә яратып өйләндем, яратып яшәдем. Хәзер менә аңламыйм да, нигә аерылыштык соң без? Соң без бит сайлауда катнашучы ике кандидат төсле үзара көрәшә, узыша, сугыша башладык. Бер-беребезне тотып ашар дәрәҗәгә җиттек. Андый хәл юньлегә илтми инде ул. Менә шулай тамамланасы көн кебек ачык иде. Рәсүл хатыны янына якын килеп, аның алдында үзен гаепле сизгәндәй. Сине рәнҗеткән өчен әни риза бәхил түгел. Минем дә күңелемә таш утырды. Уйлама, минем дә күңелем бар. Бар әле ул һаман да. Менә әнинең төшен юрагач, тагын да кузгалды. Гөлүсә иренең кулыннан тотып. Әгәр әни риза булсын дисәң, син мине алга таба рәнҗетеп яшәмә, Рәсүл. Бәлки кире. Рәсүл икеләнеп кенә хатынының күзенә карады. Тукта, син башкага өйләнергә җыенмыйсыңмы әллә? Рәсүл аптырап китә. Кем әйтә аны? Төштә кул күрү тәкъдим ясау, ягъни өйләнү дигән, менә әле генә укыдым бит. Гөлүсә, төшне бит мин түгел, әни күргән. Димәк, кияүгә чыга булып чыгамыни? Синең бу төш китабыңа карасаң. Гөлүсә кинәт кенә үзгәреп китә. Рәсүл, әнигә миннән күп итеп сәлам әйт. Трап кына кәнәфиенә барып утыра. Әйтермен, күп итеп әйтермен. Аларның бер-берсенә булган үпкәләре әле һаман шулай телләреннән, күңелләреннән китмәгән кебек. Гөлүсә алай да үзен инде башкачарак тота. Ул кадәр инде кызмаган, бераз тынычлана төшкән. Шуңа карамастан иренә беренче юл кую ягында түгел. Ул сумкасын ала да чыгу юлына таба бара. Ишек төбенә барып җиткәч, кире борыла һәм иренә яратып бер карый да, нык бул, безнең әни бит, улым ныклы дияргә ярата иде, дип чыгып китә. Рәсүл дә бик канәгать кыяфәттә кәнәфиенә киерелеп утыра. Менә,
Тешне яхшыга юрагач, ничек килеп чыкты, а? Тынлыкны телефон тавышы боза. Телефон тимәсенә баса. Ул арада Сәркәтип кызның тавышы яңгырый. Сез эзләгән кеше табылды. Кем? Теш юраучы. Аның кирәге калмады бит. Соң ул Сәри апа түгел инде. Шын теш юраучы бит. Ай, күпне белә башладың, кыз. Гафу итегез. Ярар әйдә, керсен алайса. Шын теш юраучы ниндирәк була икән? Күрик. Tamam. Дәвамы киләсе видеоларда. Автор Айзирә Кәрәева, актера.